Сәлам дуслар. 10 ноябрь Башкортостанда беренче тапкыр башкорт рэп батлы үткәреләчәк. Анда катнашалар Уптрап, Lil Crazy, Кемул, AB, Нурибас һәм Ялагай. Һәм шуларды бер-беренә каршы сыгарыр өчен без урамда үтеп барган кешеләрнең ярдәме кирәк булачак. Әйдә, ураланы да кызык. Сәлам кызлар. Мөмкин безнең менән танышырга? Мөмкин. Сезнең исемегез кем була? Булмас. Һәдән? Камера Камера без хәзер сездән ярәбә тарттырабыз. Беренче башкорт рэп батлы була. Шунда катнашырга соперникларны хайлайбыз. Һәм видео доказательстволар булган өчен камерага яздырып торабыз. Так, әйдәгез, катнаша аласызмы? Тартып карагыз. Исемдән Бәришәр. Булды. Һәм исемен әйтәй. Кемул. Кемул. Бар шундай безнең рэпер. Кемул булды. Lil Crazy булды. Әйдәгез хәзер калгандарын. AB или AB. Бар шундай. Ялагай. Ялагай. Әйдә хуңгылар калды. Нурибас. Уптрап. Белеп куйгыз. Әйткәндә һез башкорт рэпын тыңлайсызмы? Я комментатор ярсларын тыңлайм. Я башкорт рэпердарын тыңлайм. Булай нейтрально. Инде охшамай тыңлайм, охшамай. Тимәк меломан һәм инде. Шулай итеп, рәхмәт кызлар һезгә. Бәлки һез килеп карарсыз башкорт рэп батлы. 10 ноябрь көтелә була. Барасыгыз бәлки. Әйдә, һез менән дә бер Шулай итеп килегез дуслар. Булды, рәхмәт, һаулыгыз. Хәерле кич. Шулай итеп дуслар, безнең нидер билдәле булды. Оппоненттар интернетта иртәгә һез бөтәһегез дә күрә аласыз видеоны.